Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tataristan Yangi Asır kanalında Tatarlar tapşırığın qarıysız. Türlü qitqalarda yaşavçı millettaşlarımız ana tilimizni, g'urf-odatlarimizni saqlab qoluv uchun bek ko'p ishlar boshqaralar. Alarni bizning Tatarlar tapşırığıda yaqtirdi. Studiyada Insaf Abdullah bugungi programmada. Qozonning milliy madaniy o'zagida Tatar xalqining o'sish strategiyasi deb atalgan to'garak ustal davom etdi. Bunda turli ülkelerden, chet ellardan jiyilgan Tatar milliy madaniy muxtoriyati yetakchilari ham jurnalistlar qatnashdi. Tubul shahrining 15-sonli maktabine 100 yil. Bu maktab Tatar kadrlarni hazırlav, ko'znisasi deb endi tatarcha bilmayman nechaga aytirgan. Ko'znisasi deb aytirgan bo'ladi. Ижау шәһәрендә татар теле курслары. Менә мин башта кешегә дәйме, бер теманы алырга тырышам. Бәләкәйләр белән теманы алам, аларга җиңелләргә китереп бирәм. Богырстан шәһәрендә Рәиф Нуретдиновның күргәзмәсе ачылды. Шәхсән үземә килгәндә, миңа аның иҗатында табигать күренешләре, ошый пейзаж, бәлки авыл баласы булгангадыр. Казан аэропортына кем исеме биреләчәк? Biz bütün dünya tatarların bu prosesda aktiflaşuын tilәп калабыз. Моны интернет һәм кайнар линия телефон аша башкарырга була. Казанга Бүтән дөнья татар конгрессы Милли шурасының киңәйтелгән утырышына төрле төбәкләрдән татар милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчеләре дә җыелды. Qozonning milliy madaniy o'zagida Tatar xalqining o'sish strategiyasi deb atalgan to'garak ustal davom etdi. Bunda turli ülkelerden, chet ellardan jiyilgan Tatar milliy madaniy muxtoriyati yetakchilari ham jurnalistlar qatnashdi. Qozon milliy madaniy o'zagida o'zgan сөйләшүдә Ремзил Валиев 30 нигездән торган стратегик документка нигезләмә тәкъдим итте. Анда татар мәгарифе, татар теле мөхите, хакимият органнары белән үзара хезмәттәшлек, яшьләрне тәрбияләүдә татар гаиләсе роле, массакүләм мәгълүмат чараларының роле һәм башка темалар яктыртылды. Ремзил Валиев сүзләренә караганда, әлеге аспектларны әзерләгәндә иң мөһиме һәм иң авыры рус телле татарлар белән эшләү. Дамир Исхаков татар халкы үсеше стратегиясе кирәклеге турында 2002 елда ук билгеле булуы турында сөйләп, стратегик басманың язылу тарихы бик күп еллар алдан барлыкка килүе турында әйтеп узды. Декабрь айында, шушы эшнең үзәгендә торган җитәкче торган офисны төзәлсәк, бер кулда тотышып бетәйдер. Киңәйтелгән утырыш программасы барышында Бүтән дөнья татар конгрессының Милли шурасы Россия һәм чит илләрдәге татар оешмалары җитәкчеләре катнашында стратегик документны төзү буенча эшче төркем утырышы узды. Стратегия ул милли җәмәгатьчелекнең фикерен үзгәртү өчен кирәк. Әгәр без милли мәсьәләләргә үзебезнең, ягъни милләтебезнең, милли җәмәгатьчелекнең һәм әйләнә-тирәдәгеләрнең münasebeten үзгәртә алмыйбыз икән, димәк без бу актуаль милли мәсьәләләрне билгелек күрсәтә дә алмыйбыз һәм аларны шише дә алмыйбыз дигән сүз. Татарның телен саклау өчен бүгенге көндә ул укытучыларны, мәктәпне, балалар бакчаларын күтәрү. Моны шушы шундый Бына без шул эш белән шөгыльләнәбез. Беренче мен рәхмәт әйтәсем килә Татарстан хөкүмәтенә. Ул үзендә республика кысаларынан түгел шушы стратегияны тикшерү мәсьәләсен күтәргән. Бөтен Россия, бөтен дөнья күләмендә күтәргән. Чөнки Татарстанның үзендә 2 миллион татар яши. Бөтен калган 5 миллионы бит аның читтә яши. Шуңа күрә менә бу үсеш стратегиясе бигрәк тә безнең өчен, читтә яшәүче татарлар өчен кирәк иде. Һәм безнең бу март башына хәтле biz Россия күләмендә очрашып, аңлатып, иң беренче информацияны СМИ аша халкыбызга җиткерәчәкбез. Татар рухы һәм каләм 8-нче Бүтән Россия журналистлары һәм массакүләм мәгълүмат чаралары бәйгесенең җиңүчеләре билгеле булды. Анда безнең хезмәттәшләребезнең дә исемнәре бар. Теле барның иле бар номинациясендә Удмуртия Республикасы Ижау шәһәреннән Салихова Фәнзилә. Нәрсә этәрә нәкъ менә шушы теманы иң нык күп эшләргә. Мен әйтерем тәрбиядә, чөнки мин татар авылында туып, татар мәктәбендә укып үскән кеше, әлбәттә тәрбиядә. Беренчедән татарча китаплар укып, әдәбиятны бик яратып үскән кеше. Икенчедән әлбәттә татар мөхитендә яшәвем дә, чөнки Удмуртиядә татар мөхите ул
жанлы. Һәм милли мәсьәләләрне яктырткан иң яхшы аналитик материаллар циклы номинациясендә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе татарлар тапшыруы корреспонденты Гөлия Садыкова. Бу татар телендә эшләүче һәм татар темасын яктыртучы журналистларга бик зур игътибар. Иң мөһиме безнең татар телебез яшәсен, татар телендә эшләүче журналистлар булсын һәм инде шул без эшләгәнне, без күрсәткәнне тыңларлык, аңларлык тамашачыларыбыз булсын иде. Котлыйбыз. Бу көннәрдә Бөтен дөнья татар конгрессы Россия төбәкләре һәм чит илләрдәге 300-гә якын эре татар эшмәкәрләре катнашында Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 8-нче форумында оештыра. Анда катнашу өчен килгән милләттәшләребез белән дә аралаштык. Хотим это еще, чтобы приехал с Татарстана имам к нам, чтобы учил детей. Конкретно детей учу религии, учу языка, учу нашей культуры. Вот это для нас очень важно. Быел форум Казан һәм Ярчаллы шәһәрләрендә уза. Киләсе тапшыруларыбызда бу хакта тулырак җиткерербез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. 2 музей, гаилә кунакханәсе, экологик ферма, фонтанлы парк, Тубыл шәһәренең 15-нче санлы мәктәп юбилейен мәгарифтә алдынгы юнәлешләр белән каршы алды. Тубыл шәһәрендә этно-мәдәни компонентлы белем бирүче бердән-бер мәктәп сыйфатлы белем бирү белән дан тота. Моңа дәлил аны тәмамлаучылар. Алар арасында мәктәп, төрле оешмалар директорлары һәм татар мәдәни үзәге җитәкчеләре. Себернең иң борынгы милли мәктәпләренең берсе үзенең 100 еллыгын туган тел җырын башкарып каршы алды. Чынлыкта әлеге мәктәпнең тарихы бер гасырдан да артыграк. Аннан да алдарак бу диварлар эчендә Тубылда бердән-бер булган мәдрәсә эшләгән. Соңрак татар һәм мөселман традицияләрен Тубыл шәһәренең 15-нче мәктәбе кабул итеп ала. Үзе дә якын тирәдәге татар мәктәпләрен булдыруга этәргеч була. Безнеке укучылар, укытучылар белән бергә проектлар кылалар. Менә хәзер без күргәстек 11 проект. Безнеке укытучы белән балалар катнашканнар. Мәктәпнең тарихы буенча. Моңа укытучылар һәм укучылар җыйган милли мәгарифнең сирәк фонды дәлил. Кунакларга үткәннәргә сәяхәтне укучылар зур булмаган спектакль аша оештырдылар. Сәкинә Абайдуллина да моннан 60 ел элек булган хатирәләрен яңартып алды. Бу мәктәп кичкенә генә, менә шушы зал узынлыгында гына. Монда мәктәп директорының бүлмәсе, монда башлангыч мәктәп, монда медик, менә монда библиотека. Менә бу бүлмәдә Сәкинә Абайдуллина 1962 елда Тубылның 15-нче мәктәбенә укытучы булып Алабугадан килә. 35 ел гомерен балаларга белем бирүгә багышлый. Инде 23 ел дәвамында җирле ветераннар советын җитәкли. Башлангыч сыйныфларда укучылар кабинетка көч-хәл белән сыялар. Мәктәптә якын тирә авыллардан да балалар белем алалар иде дип искә ала ул. 1968 елны яңа пристрой төзеделәр. Яңа күп кенә яңа укытучылар, яшьләр килделәр. Безнең мәктәпнең тормышы бөтенләй яңарып, үзгәреп китте. Татарстаннан булган укытучылар сугыштан соңгы елларда балаларга белем бирүдә югары күрсәткечләргә ия булалар. Бүген хезмәттәшлек кадрлар алмашуда гына түгел, тәҗрибә уртаклашу белән дә. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән сезне конференциядә катнашучыларны сәламләргә рөхсәт итегез. 15-нче санлы Тубыл мәктәбе шәһәрдә татар этно-мәдәни компоненты статусын рәсми рәвештә йөртүче бердән-бер уку йорты. Милли мәгариф монда татар теле һәм әдәбияты дәресе белән генә шикләнми. Безнең елдан-ел татар теле һәм әдәбияты укытучыларының конкурсында Төмән өлкәсендә үткәрелеп килә. Әйтергә кирәк, елдан-ел әлеге конкурсның дәрәҗәсе дә үсә. Менә минем 2015 елда килгән идем, анда катнашкан укытучыларыбыз быел исә аларның белем дәрәҗәләре дә, методикаларны белүдә, яңа технологияларны кулланып, дилне һәм әдәбиятны бирүләре безне сокландырды. Балалар туган як тарихын, торган төбәкләренең экосистемасын өйрәнәләр. Укучылар фәнни ачышлары, спорт юнәлешендәге уңышлары белән дә таныштырдылар. 100 еллыгына мәктәп үз паркында булдырган.
Нигездә туган як һәм экологик тәрбия, белем сукмаклары буйлап мәктәп кунаклары да уздылар. Укытучылар династиясе вәкиле 15-нче мәктәпнең элеккеге укучысы Клим Садыков өчен бу аерым бер хатирәләр йомгагы. Монда менә кемнәр генә бетермәде. Монда югары белем, моннан соң югары белем алган галимнәр дә бар. Хәрби хезмәттә булган кешеләр дә бар. Менә полковник утырганда Ибрагимов Әкрәм. Шулай итеп, бу мәктәп һәр яклы кешеләр хәзерләде. Клим Садыков үзе мәктәпне тамамлауга ук 1957 елда Японча урта мәктәбенә укытучы булып эшкә килә. Төмән шәһәре татар мәдәният үзәге директоры Лилия Кәримова үзенең бүгенге һөнәре өчен укытучыларга һәм шушы мәктәп мөхитенә зур рәхмәтле. Һәм инде менә 8-нче класстан соң мин чыгып киттем һәм педагогия училищесына кереп, шунда рус татар бүлегендә укып, үзем дә татар теле укытучысы булып профессия алдым. Шундай профессия алгач, мәктәпкә кире кайтып, монда татар теле дәресләрен алып бардым. 15-нче санлы Тубыл мәктәбендә 700 укучы белем ала. Аларның 450-се татар теле һәм әдәбияты дәресләренә йөри. Белем йорты Милли мәгариф үзәге һәм Чыганак татар этно-мәдәни компонентлы мәктәп ассоциацияләре эше мәйданчыгы буларак та үзенә һәр ел сайын өлкәнең барлык татар теле һәм әдәбияты укытучыларын җыя. Гөлия Садыкова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Тубыл. Яңа уку елы башлангач, Удмуртияның Ижау шәһәренең берничә урынында татар теле буенча курслар эшли башлады. Шундыйларның берсе шәһәрнең үзәк мәчетендә оештырылган. Балалар һәм өлкәннәр өчен курсларны Тәфкилә Тулбаева һәм Василә Хәкимова алып бара. Татар телен укыту буенча үз тәҗрибәсе белән Тәфкилә ханым уртаклашты. Итуан тел, иматур тел. Әткем әнкем нәнтеле. Мин да шикелле шофер була, унлыйым. Шуннан өчен һәрвакыт машина белән уйныйм. Тизрәк үсеп шофер булсам, нишләргә белер идем. Урамдагы һәр баланы утыртып йөрер идем. Һәр дәрестән соң балаларга мәктәптәге кебек өй эшләре бирелә. Бу юлы шигырь ятлаганнар. Дәресләр уен форматында баргач, балалар аеруча канәгать. Укытучылары белән алар төрле җәнлекләр булып та уйнадылар. Курчакка карап, куллар, аякларның татарча ничек булуын да кабатладылар. Әйдәгез хәзер курчак әйтәгез. Сау. Әйтегез сау. Сау курчак. Курчак. Сау курчак. Ну-ка громче все. Курсларны алып баручы Тәфкилә Тулбаева һәр вакыт эзләнүдә. Дәресләр кызыклы үтсен дип ныклап тырыша ул. Балалар һәм аларның ата-аналары өчен курсларны беренче тапкыр быел гыйнвар аенда башлап җибәргән. Ул вакытта ук 40-тан артык кеше йөри яңа. Яңа уку елында теләк белдерүчеләр саны 50-гә җитә. Менә мин барча кешегә дәйме, бер теманы алырга тырышам. Бәләкәләр белән теманы алам, аларга җиңелләрәк итәрәк бирәм. Кабатын ыллар белән тагында бөтен белемнәрне кабатлап аларга сораулар куеп, дөрес җаваплар бирергә аларны өйрәтәбез. Бөтен белемнәрне уен аркылы, күрсәтү аркылы, кабатлау аркылы алар аңлап, җөмләләрне төзәтергә өйрәтәбез. 8 яшьлек оныгы Алисәне әлеге курсларга йөртүче Фәрдания Нурмөхәммәтова сөенә дәресләрнең кирәклеге, мөһимлеге турында сөйләде. Үзе без яшь чакта балаларны татар теленә өйрәтә алмадык. Хәзер менә оныкларыбыз татарча белсен иде дип тырышабыз ди ул. Беренче нәтиҗәләре дә күренә башлаган. Килгән вакытта сорыймын инде, яшәгән вакытта, әби исәнме, әби утыр, чәй эчәсеңме? Менә сиңа конфет, менә сиңа печенье. Кызым әйтәм, рәхмәт, сау бул. Иртә белән киткән вакытта хәерле иртә дип, хәерле юл дип җатып җибәрә. Кич белән кайтып килгән вакытта хәерле кич дия, хәлләр ничек дия. Кызым әйтәм, бик әйбәт. Бик сине бирибез укырга. Балалар белән бер рәттән өлкәннәр дә туган телебезне үзләштерә. Араларында рус милләте вәкилләре дә бар. Вера Валитова татар егетенә кияүгә чыккан. Балалар ике телне дә белеп үссеннәр өчен әлеге курсларга йөри башлаган. Хочу общаться на родном для них языке. Детей впоследствии воспитывать тоже, прививать им родную культуру, родную речь. С Аби очень интересно разговаривать, узнавать традиции, что-то для себя новое открывать.
Тәфкилә ханым дәресләрне оештырырга, методик әсбаплар алырга ярдәм иткән Ижау үзәк мәчете мәхәлләсенә, Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясенә бик рәхмәтле. Туган телне өйрәнергә теләк белдерүчеләр күп. Курсларның киләчәктә дә уңышлы эшләвенә шиге юк аның. Удмуртиядән Назир Ныманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Программа безнең икенче өлешендә. Бугырыслан шәһәрендә Рәиф Нуретдиновның күргәзмәсе ачылды. Шәхсән үземә килгәндә, миңа аның иҗатында табигать күренешләре, ошый пейзаж, бәлки авыл баласы булгангадыр. Казан аэропортына кем исеме биреләчәк? Біз бөтен дөнья татарларын бу процесста активлашуын теләп калабыз. Моны интернет һәм кайнар линия телефон аша башкарырга була. Минем күзем. Шундый исем белән рәссам Рәиф Нуретдиновның күргәзмәсе ачылды. Бугырыслан шәһәре белән рәссамның юбилейлары бергә туры килгән. Шуңа да күргәзмәдә авторның башлыча туган якның табигатен сурәтләгән картиналар урын алган. Планнарда милли төсмерле пейзажлар, портретлар. Күргәзмәне Фирузә Әбсәләмова барып күрде. Бугырыслан шәһәренең күргәзмә залында юбилей экспозиция. Шәһәргә 270, рәссамга 65. Рәиф Нуретдинов тумышы белән Бугырыслан шәһәреннән. Мәскәү сәнгать училищесын тәмамлый. Россиянең рәссамнар союзы әгъзасы. Тамашачылар игътибарына тәкъдим иткән күргәзмәсе дә беренче түгел. Географиядә киң. Мәскәү, Рига, Каунас, Казан, Оренбург, Бугырыслан. Оның иҗат җимешләре шәхси коллекцияләрдә сәнгать асылын аңлаучыларны сөендереп тора. Ул Төркия, Сауд Гарәбстаны, Сирия, Алмания, Франция. Иҗатында күбрәк реализм булса да, графика өстенлек ала. Ул соңгы елларның иҗат җимеше. Потому что в графике можно выразить все, что в душе, показать весь свой богатство своего таланта. Шул юнәлештә эшләнгән, танылган татар шәхесләренең сурәтләре. Әлеге серияны ул Тукайдан башлый. Аннан Муса Җәлил һәм үзе аралашып яшәгән рәссамнар Бакый Урманчы белән Набил Ишмөхәммәтов. Бакый Идрисович безнең рәсемче Казанныкы. Мин аның белән таныш булган идем. Бергә сөйләшеп яшәдек бер вакыт. Рәссам милләттәшләребез игътибарына еллар дәвамында иҗат иткән үз эшләрен әзерләде. Күргәзмәгә килүчеләр арасында рәссамнардан тыш профессиональ булмаучылар һәм бары тик Рәиф Нуретдинов иҗаты белән кызыксынучылар да бар иде. Автор үзен 90-нчы елларда ук иҗади шәхес буларак танытты. 20дән артык күргәзмәдә катнаша. Шуларның дистәгә якыны шәхси. Осталыкка чикләр юк. Рәссам төрле стильдә, техникада иҗат итә. Авангард, абстракт, реалистик күренешләр. Он умеет работать на эффектах. Вот. Ну и, конечно, если говорить про живопись, и, конечно, замечательная графика у него. Вот. Графика более, может быть, даже разнообразная, более пластичная такая. Вот. Ну и зависит, конечно, от того, для чего она делается, где акварелью работает, где пером, вот, где смешанные техники работают. Рәиф Нуретдинов иҗатка илһамны көчне туган җирдән ала. Ул картиналардан торган пәрәүзнең бар эшен табигать тирәсендә үрде. Күргәзмәнең төп фикере дә шунда. Без табигать балалары. Пейзажлар төрле, Идел буе, язучы Аксаков урыннары, Оренбургка таба юллар. Күргәзмәдә һәркем үзенең күңеленә ошаганын таба. Шәхсән үземә килгәндә, миңа аның иҗатында табигать күренешләре, ошый пейзаж, бәлки авыл баласы булгангадыр. Һәр кайчагында карап торасың да, шушы урыннарда булганың булып та, шул матурлыкны күрмәгәнсең. Менә шул матурлыкны күрергә мөмкинчелек биргән өчен Рәиф абыйны без бик олылыйбыз, зурлыйбыз. Рәиф Нуретдинов иҗаты белән тәүге тапкыр танышучылар да бар иде. Сәнгать нигезе пейзажлар. Бик матур рәсемнәре, табигать рәсемнәре бик матур ошады. Киләчәктә дә инде шулай гел туры килер дип өметләнеп калабыз аның выставкаларына килергә. Киләчәктә Рәиф абыйга исәнлек, саулык, уңышлар теләп калабыз.
тәкъдимнәр дә булды. Ул барлык җирле татар рәссамнарын берләштерү проекты. Безнең художниклар, тоже татарлар, нидер күп. Оренбурда, авылларда да бар. Безнең инде менә Рәйфә белән сөйләштек тә. Шушы художникларның барсын бергә бер китап язып, бергә берләштерергә дип уйлыйбыз. Аларның биографияларын, аларның рәсемнәрен шул зур китапка чыгарып. Тагын бер үзенчәлекле иҗади тандем: шагыйрә, рәссам һәм музыкант. И вот иллюстрации стихи Сании Гефат. Шамкаев Сергей написал музыку. Татар шагыйрәсе, якташыбыз Сания Гыйфәт, прозаик, драматург, мөгаллим. Узган гасыр урталарында татар эмиграциясының Төркиядәге күренекле вәкиле. Ханымның туганы музыкант Сергей Шамкаев Бугырсланда яши. Картинага музыканы ул язган, үзе башкаручы да. Рәссам иҗатка илһамны кешне туган җирдән ала. Киләчәктә дә шушы юнәлештә эшләвен дәвам итәчәк. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Казан халыкара аэропорты кем исемен йөртәчәк? Моны сез хәл итәсез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Россиянең бөек исемнәре проекты кысаларында тавыш бирү өчен санаулы сәгатьләр калып бара. Оештыручылар шулай дип белдерде. Габдулла Тукай, Муса Җәлил яисә Андрей Туполев халык кайсысына өстенлек бирер? Теманы хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева дәвам итә. Аэропорт ул Татарстан капкасы, шуның өчен беренче адымнан ук кеше кая килгәнен, нинди халыкка килгәнен һәм шундый безнең горурлыгыбызны кайдан алабыз дигәннәр, ниндидер шундый сорауларга кичкенә шундый җаваплар алып барасы тиеш дип уйлыйм инде яңа килгән кеше. Шуның өчен мин үзем менә Тукай ул безнең моңда, безнең мираста, безнең яшәүнең энциклопедиясе дә. Рухи кыйммәтләрне саклау, шәхесләрнең исемен мәңгеләштерү мөһим ди оештыручылар. Проектта Россиянең 47 аэропорты катнаша. Тукай исеме мәгъкүл. Тукай безнең пәйгамбәр кебек олы зур шәхес һәм онытылмый, һәм менә бу исем бирү аны тагында оныттырмаячак. Шундый тәкъдимем бар, менә аэропортта Габдулла Тукай, бары тик Габдулла Тукай дип язмасыннар. Аның турында төрле пошмак яки ниндидер мәгълүмат булсын. Чөнки залда, көтә торган залда кеше бит көтә, анда Тукай турында төрле мәгълүмат булса, кеше аны укый, бәлки төрле интерактив әйберләр булырга тиеш. Һәрбер шәһәрдәге аэропортлар үз исемнәрен булырга тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Менә бала тугас исем бирәләр бит балаларга. И безнең шул аэропортларга да исемнәр булырга телим. Әлбәттә, бу проект халыкның патриотлык хисләрен үстерүче чара. Без инде Казанда Тукайны күрәбез. Бүтән татарларны җыя аның исеме. Шуның өчен әлбәттә бүтән татарлар, 10 миллион артык татарлар бергәләшеп җыелышып, бүтәнебез үзебезнең тавышны Тукайга бирсәк, әлбәттә гомумән Россиягә һәм гомумән бүтән илләргә шушы исем мәгълүм була. Тавыш бирер өчен санаулы сәгатьләр калып бара, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без бөтен дөнья татарларын бу процесста активлашуын теләп калабыз. Моны интернет һәм кайнар линия телефон аша башкарырга була. Тавыш бирү 30 ноябрьдә төгәлләнәчәк. Җиңүчеләрнең исемен 4 декабрьдә игълан итәчәкләр. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә менә шулар. Алдагы көннәрдә дә очрашырга язсын. Сау булыгыз.